Куяннан ераққарақ секіру. Лёва, қара, құмлық. Неге керек ол мұнда? Бәлки құмнан сыннар ясап, сын ярышлар өткәрер үшіндір. Әйе, сын қолыплары білән күрәкләр қойда. Әйдәгіз ашықлайық әлі. Ашабыз спорт еліне бірге, тілейбіз спортшы болырға. Менә неге керек екен бұл құмлықлар? Тоша, әйдә ярышабыз. Әйдә, мен әзір, медальлар қайда. Эй, ой. Ярыш йығылудан башланып кетті. Ярыш біраз сайыр дәвам итә һәм былай эшләү спорт ярышына хас түгел. Менә шулай. Менә сиңа кем шулай сикерәсең? Ничек кирәк? Иңелек урыннан сикерергә кирәк. Куллар ортта, сүгәлисең, сикергәндә кулың белән булышасың. Һәм кулны алга сузасың. Сикереп тә күрсәттек. Қара менә мин ничек сикерәм, куллар белән булашмыйм. Сайыр. Тоша, біз өйрәнәбез бит. Аңлатканда тыңларга кирәк. Күрдеңме? Хәзер йөгереп кил. Бер аяк белән этенәбез, ике аякка сикереп төшәбез. Мин барын да аңладым. Ерақтан йөгереп килергә кирәк. Әллә, якыннан кирәкме? Гафу ит, бу юлы сине яхшылап тыңлармын. Турнир уңышлы тамамланды. Але, оп. Кызганыш, монда кым, медальлар юк. Борчылма. Әгәр куянны җиңсәк, шын медаль бирерләр. Барын булдырабыз, барын устабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.